Ират буштан-бушка сәскә бүләк итмәс. Демәк, сәбәбе бар. Белһәң ине, кем икән? Юкка шикләнәһең. Бер сәбәпһез сәскә бүләк итү ысын ирлек. Мактанма, сәбәбен аңланым инде. Демәк, без бүген бай баксала сәскә үстерергә өйрәнәбез. Тап шулай. Һаумыгыз баксалаштар. Сәскә яткан хатын-кызлары куандырайык әле шулай бүген. Һаумыгыз. Ә кайда барабыз? Кайда бүген? Ботаник баксага. Әйдә, киттек. Әйдә. Киттек. Бүгін программала яздан көзгә тиклем. Ағаста япрак тултыра гына башлай, алар инде сәскәләрен атып бөтә тиярлек. Ниндәй һәм нисек сәскә үстерергә? Тупрак бабай ситкә кит. Тик менә булда гына үстерелгән. Тупракһыз технологиялар. Еңел пар менән. Наслай гына. Карагаттарга язгы мунса. Бай баксага шәп фото. 132 тавыш җыеп, берен соңга сықты. Икенче тур һөҙөмтәләре. Кем әйтмешсә, лепата. Безнең баксага шулай булыр, әгәр һин карышмаһаң. Белгәнең елек тә помидор. Сәскә менән тамак туймай бит. Тамак туймаһа күңел туя, гына ниндәй хозурлык. В нашей лаборатории выращивается более 2000 таксонов, которые мы получаем из других ботанических садов. Также размножаем растения с целью реализации. Сейчас мы с вами видим гипеаструмы на размножение. Кроме того, выращиваются также хосты, пионы, маргаритки. Здесь можно наблюдать примулы, горянки, гехеры. Вот еще очень интересное растение, это герань королевская. Вот можем наблюдать цветение. Она отличается от окаймленной герани тем, что она более капризная, но это стоит того. А сейчас мы с вами перейдем в другую секцию. Пойдемте. Там растения, которые для нашей зоны нетипичные. Здесь они привезены из разных регионов России и даже ближнего и дальнего зарубежья. Можно посмотреть молочай Гриффита, красная окраска цветка. Также здесь представлены сорта пионов, которые мы получили из Китая. Вот они пока еще не цветут. Разнообразные сорта и виды примул, гехеры, баданы. То есть обычно мы привыкли видеть бадан с розовым цветком. Вот у нас есть бадан с белым. Шул тикем сәскәләр күп бит, күҙҙәр ҡамашырлык, ҡайныһын гына туҡталырға ла белеп булмай. Иҫкиткес матур. Ну а теперь я вас провожу в следующую секцию, где вас встретит Ирина Алаярова, наш сотрудник. Мен һеҙгә шундай матур экскурсияғыҙ өсөн. Бик матур пиондар бар. Нисә төрлө сорт үсә һеҙҙә пиондарҙың? Менә пиондарның сорттары бик күп төрле. Аларның 50-һе генә үҙебеҙҙең селекционерҙар сығарған. Менә мәҫәлән сәксәк, һабантуй, Мостай Кәрим, ботаника Виват һәм башҡалар инде. Иң матурын менә хәҙерге ваҡытта модно дип әйтәйем инде сәксәк сорты. Ул менә ситтән алһыу гына таждары, ә уртаһында сәксәк һалынған һымаҡ кына таж япраҡтары. Ошо сәксәк һымаҡ, ошо өсөн ултырғандармы? Был икенсерәк. Был сорт түгел, был пиондың төрө. Ул шулай үҫә. Менә хәҙерге ваҡытта ул да модный дип әйтәйем инде. Матур шул, бигерәк матур. Бында беҙҙең баҡсаларҙа, кешеләрҙең баҡсаһында күргән юҡ андай сортты. Шуға күрә ул теге эксклюзив булғаны өсөн кешеләр шундайҙы күберәк алырға тырышалар. Беҙ һатыуға әҙерләп менә шулай үҫтерәбеҙ инде көршәктәрҙә. Ә менә һәр баҡсасы үҙенең баҡсаһында иртә яҙҙан алып ҡара көҙгә тиклем сәскәләргә утырыуын теләй бит инде. Ниндәй сорттарҙы, ниндәй сәскәләрҙе үҫтерергә кәңәш итер инегеҙ? Бында инде килгәндә төптән уйлап килергә кәрәк. Сөнки иртә яҙҙан сәскә ата башлаған төрҙәр бар. Менә мәҫәлән крокустар, мускариктар, гиацинттар. Ағаста япраҡ тултыра гына башлай, ә улар инде сәскәләрен атып бөтә тиерлек. Шуларҙы ултыртырға мөмкин иң тәүҙә. Һуңынан инде умырзая, ветреница, урманда үҫкән сәскәләрҙең сорттары, первоцвет, менә мәҫәлән мендәр һымаҡ кына булып яталар, ҡупшы гына булып. Ғөмүмән әйтеп үткем килә, бер йыллыҡ үҫемлектәр, улар иртә яҙҙан башлап, ҡара көҙгә тиклем
тиклем аталар. Шуңа күрә уларны менә карау кыенрак булһа ла, бер генә ел сәскә аталар да, улар яй буена сәскә аталар. Шуңа күрә бер еллык сәскәләрне дә ултыртырга мөмкин. Күп еллыктар менән аралаштырып. Күп еллык сәскәләр инде улар иң кәмендә берәр адна аталар, берәр айга хәбәр алтылары мөмкин. Пион мәсәлән, ул майның азагынан башлап июньнең уртаһына тиклем ата. Әгәр дә инде көндәр халкынсарак булһа, уларның сәскә атыш вакыты озыная. Көн эссе булһа, кояшлы булһа, кыскарак була инде әлбәттә. Һоңран инде башка төрле сәскәләр ата башлайлар. Менә мәсәлән, мин үзем кыңгыраудар менән шөгыльләнгән кыңгыраударда әйтеп үткәм килә. Карпатский кыңгырау, ул менә шулай ук бер еллык үсемлектәр кебек, иртә яздан көзгә тиклем сәскә ата. Тик бер үзенчәлеге бар. Сәскә атып беткән сәскәләрен кыркып торырга кирәк. Шул вакытта ул тагыла купшырып, яңа сәскәләрен биреп, озаграк сәскә ата инде. Гомумән ул күп еллык сәскәләргә күбеһенә кагыла, бөтәһенә лә түгел әлбәттә, күбеһенә инде. Ниндәй генә гөлдәр үсмәй бында? Бына тамсы гөл, бына яран гөл. Димәк, гөлдәр үстерү өчен безгә нимә кирәк инде? Беренчедән теләк, икенчедән орлык, өченчедән тупрак. Бына инде бәхәсле. Тупракһыз да гөлдәр үстерергә була. Әнисе инде ул тупракка. Бына шулай. Әгәр ышанмаһаң, әйдә, Миловка касабаһына барып киләйек. Әйдә. Әйдә. Резеда, менә без юл буйлап бәхәсләшеп килдек. Ошо һезнең фотографияны күргәч тә нисек инде сәскә тупракһыз һауза гына үсә ала икән? Әлбәттә, сәскәләрдә һауза гына үстереп була. Менә тюльпандар выгонка ысулы менән тик менә һауза гына үстерелгән. Әлбәттә, ул менә буш гына түгел, унда без микроэлементтар, маддәләр кушылган бит инде. Тюльпандарды выгонка менән үстереп башлау алдыннан ул тюльпандарды халкынса урында тотырга кирәк. 15-20 атна тирәһе. Августамы, сентябрьдәме алдыгыз ди, бит. Уны хәзер ошында кайсы вакыттарак утырттыгыз һез менә шуны? Менә бу тюльпандарды менә шул августта казып алгандан соң әзрәк кенә бер ай тирәһе аны киптереп менә ял иттерергә кирәк бит инде. Ял иткәннән соң без уны менә холодильниктың менә емеш-еләк һаклай торган өлеше бар бит. Менә шул полкага салып куябыз. Үтә һук та булырга тиеш түгел, үтә йылы да булырга тиеш түгел. 15-20 атна һаклана. Һәм менә карайһың инде, ниндәй вакытка һиңә сәскәләр кирәк. Мәсәлән, менә бу тюльпандар 2014 елның 8 мартына бүген менән сәскә аттырга инде без аларда. 8 мартта атын өчен кайчан утыртырга? Менә 8 мартта атын өчен бер ай ярым алдыннан утыртыр кирәк инде. Орлыкты күмерлек кенә әйтеп алаһыгызмы ул ритмәләрдә, һауларда? Әйе, һугын баштар улар менә, уларның гадәте бар. Күбрәк һәүләкһә, күбрәк влажный селәкһә, уларның сирей башлай торган яки авыруларга бирешә торган шундай холыктары бар инде. Һәм менә шундайлар булмаган өчен, менә шул вазаларның төбенә әзгенә һу һалынды. Һу дигәндә шул менә токлыклы матдәләр менән һу һалынды. Һәм менә шулар ошо һуган баштарның домсы дигән менә нидәре генә, тамырларының устары гына тиеп торга тиеш. Төбе генә. Ниндәй матдәләр һәм уны кайдан табырга була? Бу матдәләр, улар әлбәттә ябай гына матдәләр. Монда кальций натрий, ягъни кальциевая селитра, натриевая селитра кушыла. 50 литр һуга, мәсәлән, 5 килоярым кальциевая селитра һалалар. Шуннан 2 килоярым натриевая селитра, калий кушалар инде. Ондай мөмкинлек булмаһа, шулай ук флора, микрофлора, грас, флора, блюм дигән менә махсус препарат бар. Менә шуларны гына һалһаң да җитә. Һәм мотлак аларны тәзрәк төнне яктыга кояшка утыртырга кирәкме? Әллә киргәнсә кояшка макларга кирәкме? Башта уларны менә утыртканнан соң салкынсарак, караңгырак урынга утыртыр кирәк. Улар тамыр ебәрһен өчен. Тамыр ебәргәс тә уларны яйлап кына температурасын күбәйтеп, йылырак күсерә. Башта 5-10 градус, адак 20 градуска җиткерәһең. Һәм менә сәскәгә томалгас, тюльпандарды кирәһенчә халкынсарак нигә күсерер кирәк? Халкынсарак урынга күсерер кирәк. Әгәр дә улай итмәһәң, тюльпандар тиз генә сәскә аталар, тиз генә курыйла, тиз генә бетә. Менә йылы урында булса шулай була инде. Һез бит инде агроном кеше, фән менән дә шөгыльләнәһегез. Өйдә лә кызыклы тәҗрибәләр үткәрәһегез шикелле. Бына бында нимәләр бар? Бәлки таныштырып китегез безне. Әлбәттә. Һез килүгә кызганычка каршы менә сәскә аткан ошондай тюльпандарым, гиацинттарым булманы. Әмма ләкин шулай да үткәргән тәҗрибәләрем бар.
Мәсәлән, менә гидрогель дигән матдәлә үскән кыяр орлыгы иде. Бұл гидрогель ул махсуслаштырылган флористик, шул орлык магазиннарында сатыла. Буның исендә һыу. Һәм менә ошо кыяр үсә бара, үзенә күпме кирәк һыу ала, һәм шул ук вакытта ул һыуга батып ултырмай. Аның исендә бөтен һыу юк инде, бит. Ул менә һыуда яталар да ошо гидрогель түңәрәктәре һыуды үзенә һеңдереп алалар. Буның тамыры кайда барып тоташкан ул? Бу нидә кыярның Тартып тамыры? сыгарып караһагыз да була. Менә шул ягымыннан һәйбәт, ул менә тупрактан алган һымак юлкынмай. Менә шулай аска табан китә тамыры. Бунаһы микроклонал ысул менән үстерелгән картоф. Безнеңсә ябай гына әйтеп әйткәндә ничек була? Нидән гыйбарәт ул? Ябай гына әйтеп әйткәндә, бу менә үсеп утырган картофтың еләге була бит инде, емеше, орлыктары. Әйтә бит инде. Менә шул орлыкты помидорның орлыгын алган кебек итеп, орлыктарын алабыз да сәсеп үстерәбез. Орлыктан үсеп сыккан бәләкәй генә картофтар була. Улар менә безнең менә мондый картоф һымак зур булмай да, бәләкәс кенә булалар. Шул картофты яңынан тупракка утыртабыз да, менә ошондай үсенте алабыз. Уның хикмәте нидә? Ул бүтән картофтан нимә белән аерыла? Бу картоф авыру булмай, ул вирустарга бирешмәй һәм сортты һаклап кала. Һәм менә бу таза сортта артаган үстергә мөмкин. Артабан программала еңел пар менән. Карагаттарга язгы мунса. Бай баксага шәп фото. 132 тавыш җыеп, берен соңга. Икенче тур һөҗүмтәләре. Мәҗит Гафури, Һәдия Дәүләтшина, Арфан Мөбәрәков. Менә кызыклы матур исемдәр үзебезнең пиондарның шуларның берен әйтеп үтәйем дигәнем. Менә Мустай Кәрим сорты пиондарның бер түре бик матур булып алһу төфтә сәскә ата. Мустай Кәрим генә түгел, Заһир Исмәгыйлов, Акмулла күп күренекле шәхесләребезгә арналган сортларыбыз да бар шулай ук. Заһир Исмәгыйлов ул хризантема, Акмулла ул безнең ирис. Менә монда безнең ирисләребез үтә. Менә шуларның бере иң матуры Акмулла сорты. Аппак кына әйтеп зур сәскә ата, биеккә хәзерем үтә. Тагыла минең яраткан сортымның бере Юризан, ул асык кына зәңгәр төстә, бик матур. Ситил сортлары ары торһын, үзебезнең районлаштырылган сортлары бигрәк яхшы. Шулай ук Әклимә. Менә бу сәскәләрдә рассада яһап утыртырганмы, әллә туп-тура тупракка утыртырганмы? Менә 1 еллык сәскәләрде уларны рассада итеп утыртсаң отышлырак була. Чөнки февральдән уларны үстерә башлайһың. Менә майда улар инде сәскә аткан көе сыгарып утыртаһың да дигән. Әгәр дә инде тупракка утыртагыз, ул хуңрак ата башлай. Менә бүлбеләрдән үстерә торган сәскәләрде кайсанрак утыртырга мөмкин? Иртә язданмы, әллә әзрәк көн җылынгасракмы? Температура тупрактың нисә булырга тиеш? Бүлбеләргә килгәндә инде иң киң таралган бүлбеле сәскәләрнең бере ул георгин булып тора. Уларны менә кырау бөткәс ултырта башларга кирәк инде. Бу ел сәскә атмас. Шулай кырау хукматтан алды. Чөнки георгиндар улар караганлык бирешеп баралар, шуңа күрә ошо вакытты тотырга кирәк. Менә Урал алды зонаһында бу вакыт иртәрәк, Урал аръягында без менә 10 июньдән һуң гына ултырта торгайнык. Мен үзем Учалы районынан битне шуга һуңрак унда ултыртырга туры килә. Безнең ботаник баксаның тагын бер горурлыгы ул гипиаструмдар. Шулай ук төрле матур сортлары бар үзебезнең. Исемдәрне дә шулай милли куштыгыз. Шульганташ, Федор Шаляпин һәм Аксаков истәлегенә арналган сортлар. Уларны тагыла нисектер ашлайһыгызмы? Шулай матур, зур булып үсүн өчен нәмәләр кулланаһыгыз? Шуннан бөҗәктәр дә килеп сыгалыр бит инде, аларга нисек каршы көрәшәһегез? Без шул төрле әйткәнемчә төрле препаратлар кулланабыз. Менә шуларның бере менә сирәүгә каршы Максим һәм менә бөҗәктәргә каршы Фитоверм. Бәшмәк аруына каршы Абигапик кулланабыз. Әйе, сәскәләрнең дә кешеләргә үк төрле арулары була. Уларга каршы көрәште без күрдек, өйрәндек, хәзер инде без баксага юлланабыз. Унда безне күңел менән шагыйрь
Булмусы менән баксасы Дамир Шарафетдинов көтә. Ә унда эшләр өчен безгә лекә һәм башка крамалда кирәк булачак. Артабан программала еңел пар менән. Карагаттарга язгы мунса. Бай баксага шәп фото. Җирдә 32 тавыш җыеп, берен соңга сықты. Икенче тур һөҗүмчеләре. Әллә үзе каршы алып тора ана. О, кемдер килә? Хәзер тур. Бездән дә утырды инде. Ай, Рамияс. Яйна бunda. Бер вакытта яшәп, шунда бик кирәк күрешәбез. Әллә һин монда кышланыңмы? Юк, мин ягынрак киттем. Әле сез асылмаганнар. Карыятамында. Ниндәй эшләр булса? Бердән Дамир Шарафетдинов, һәвәскәр баксасы. Стажы 17 ел. Иң зур уңышы сәскәлек, ташландык бакса поэмалары, Яшел байлык китабы. сыйсыктар кайтмаган сөйлек, ялан алып калдыра. Шуннан карагаттарга душ эшләргә. Душ коендырабыз, кайнар һау. Кайнар буламы шул эшеме шул. Назифа апай, Yetişkine girdi ki değil. Bana hin haber soğuzda kaynatır. Karay tur. Bana bir mine yardımcı olarak hayır durma sesi var. Yarar, haydi, yarar. Bir yetişkin de geçsin. Yarar, evet. Haydi, Kurhat. Kurhat, kuzalağında. Seyirsekler bilmesek koya elenip durur kardeş. Ulan sakırıp dur kardeşim. Bir yılda ben hunlanım, eşirelik miken hunlanım. Hem bir yılga men seyirsekler kaldım. Solukka koş konduralar bit. Şunu hamak men seyirsekleri da konduram oyalarına. Atnak. İyi. Güzel yok elip kaldırgala mümkününü. Lakin bir etneke var. Turgaydar, yılı yakka osmaydar. Olar bu oyana aldan masala koya. Bu yıl seyirsekte kaytır tevleyin mi? İlde kürsük bit. Tege yakta kürsü görek. Onda hoş para. Ondan bu da kakasalar. İn kıyın işi bunda mana neyin gene tişu kasav mınan. Oyakan tişu 5 santimetre bulur kardeş. Zor bulha korkunuz. Koçların gülümünde hin kayıplı olan. Besey kere. Mana onda menin kürsüle hayız kandar oyalay. Ular mana balalar sıkha hayız kandar şunda gilerler de bir tutup iki seyirsak iki hayız kan talaşırlar. Nime taptın bunda? Tarafta tugul mekan tip karayın da esin. Kim bilen mi buna bu seyirsak oyağı boyun salat? Havuzluk teknikete ne var? Kişe ulhem bilmeye uludun. Bilen mi teki bir abzı var bedin har gül abzı? Atmağa jürdün da. Ayy teki artyaktaki bir abzı indi. Seyirsaktın oyağı teşigine her karamaydı son har gül abzı. İşte seyirsak bulan. Seyirsak ağzı kara oturgan. Başı bulturgan bulayın. Ayy abzı da har zaten har gül. Anladın mı? Abzıyla durak dinin mi? Mini durak dinin mi? İki reşek bulayın dedim. Bu seyirsak bunda durak da gül ha. Buna hinga oya. Tut. Uzun urun kara usul jirala. Kursi baksa kanan asıp gitme. Biz Zühre apay menen karakatlar da karayı. Anlaşıldı. Zühre apay hokaynayım mı? Qaynap kile, mening sevgimde qaynagan hau bar indi. Ayda mını Neyde kaynakan tut. birge qatıştıraq heybet bolau. Ayda hen manından likaga qoy adragi. Adrak qoy da men şuna sevgimden halırmın adragi. Damir, haudun temperatürü mutlak 100 gradus bolarga teşmi. Koyup tügende alıp barıp yetkegense hem kovakты Düşkense, hava temperatürü Hava yerine alıp taşta biteli hop biteli. Әйе. Sonra bura ну hiken direheti bala şurayı. Әйе. Kimler direyte ise hava yerge korkanız bir şey daha öteki yamarlar. Lakin hiken gradusta men eseti bitmesin. Әйе, әйе. Buna kadar ben barıp yetkense şu sanmağa buna kolda da bir şey mesek kavi. Әйе. Әйда кеттік ату. Әйда hen юл көрһәтіп бар өзіңнен қарағатқа. Дамир, мына ошо қарағатқа ибә тұрған һаудың есіне қайсы бір сақта ниндейдер ашламалар, халалар хин әлі біз бір нәмәле халманы қайбет. Yok, aşlamalar halar için bu yerge yetirge teyiş.
япырақ аша алмай бит инде. Әйе. Улар ергә куйган сакта. Әйдә, куеп карайбыз. Саманан иде. Монда без әлегә вакытын үзен менә шулай. Шулай менә. Куактарга кайнар һыу душ булды инде бу. Әйе. О, Насылай гына. Ул ергә төшүргәнсә, һуй урын бер хәвефе дә куркыныч та юк кына. әйдә монда карагат хәле һибеп алайык. Мин һәлә карайм. Абына ергә һипкән сакта анда ашлама халалга була. Ер купораса башына халга. Гадәттә шул купорасына ни кирәк? Уны өстәмә була инде. Ишәнне куш. Ишәнне куш. Менә был эште кайсы вакытта эшләргә кирәк? Менә әле кар ята, менә әдрәк барбер бөрүләре килеп сыга башлаган. Карагаттың менә шундай хулкы бар, сифаты. Дип әйтәйек микән? Ул кар иреп битү менән бергә япрак яра. Шулай. Шуңа буны япрак ярмаслык эшләргә кирәк. Шуңа безнең менә шу кар яткан бакса килүгә сәбәбе шунда. Япрак ярха һибеп булмай, чөнки япраклар ыснаптар бешерә. Апрель башында эшләргә. Апрель башында гадәттә Нинде куркмастардан, нинде авырулардан хаклы менә ошо һыу, эте һыу. карагатта кышлау ихтимал булган талпан. Шунан безге 5 мәкне 15 мәкне Әйе. һәр агаста мотлак булалар бар. Без киткәч буласыңар. Буны караны хәзер менә тагыда һәүзә йылтабыз да, менә тегенеһен, менә карагаттар миндә. Димәк, был карагаттың хәзер иммунитеты көчле. Был һәйбәт, мул уңыш бирәсәк. Талпан да булмай, Ашанырга кирәк. Әйе. бетсә дә булмай. Амин, шулай бул. Байбакса фото бәйгеһе кызгандан кыза бара. Хайлау алды ярышынан һич тә кәм түгел. Икенче турда 70-кә якын фотографият катнашты. Икешәр, өчәр эш җибәрүчеләр дә бар. Тавыш бирү дәррәү барды. Әле бер, әле икенче эш алга сыкты. Фотоларның йөкмәт кеһибайны. Нимә генә юк? Натюрморт, төрле сәскәләр, яшелсә емеш. Бына был фотола чалкан урынына сөгелдөр тарталар. Яшь баксачлар да күбәйде. Шулай да улар арасында Дияр атлы егет алдыңгылыкты бирмәне. Уга апрель айында 3 яшь тула икән. Котлайбыз. Хайбулар айны Акъяр авылынан килгән был фото 132 тавыш җыйды. Беренче урынга чыкты. Икенче урында Әнисә Рахмангулова җибәргән фото. 6 айлык Байназар өчен 106 кеше тавыш бирде. Лүлүстең сәскәләре күлдән явым алырдай. Калай кызык исем Лүлүс дигәне өләс әйдер инде. Шулайдыр, шулай атай түгелдер. Өченче урында Данил Шаймөхәмбәтов. Бәләкәй генә булуына карамастан, әсәһенә уңыш йырга ярдәм итә икән ул. Был фото 75 тавыш. Котлайбыз. Җиңүчеләргә баш, шорт, сем, овощ акцияләр җәмгыятеннән бүләктәр. Фото бәйге дәвам итә. Катнашыгыз, кызыклы эшләрегезне җибәрегез. Уңыштар теләйбез. Сәскә кабул итү нинде катын-кызга гына охшамаһын инде. Тик ботаника менән артык мавыгып, минералогия хакында ла онытмагыз. Таштардан коллекция йыярга уйлайһыңмы әллә? Әнигә кыйммәтле таштардан кайһы катын-кыз баш тартсын? Бай баксага таштарның бер дә кысылышы юк. Бу бөтенләй икенче тарих. Нишләп икенче булһын ти? Баксаларга альпинарийдарды таштардан төзүләр түгелме һуң? Бу кызыклы тема. Киләсәктә шул хакта ла һөйләшербез. Ярай улай бугаз. Баксабыз, баксабыз. Һау үдебез бай булайык. Осрашканга тиклем. Һау булыгыз. Талпан да булмай, Ашанырга кирәк. бетсә дә булмай. Амин, шулай булыр. Карагатта ла булмай. Ярай, бу бит показательный гына булды. Бүтәнне эшләп өлгереп булмайды инде. Дамирның бүтә баксагында квактарды эшләргә үдешләнде. Яшәһен быйсты, яшәһен бай бакса.